Жер шарын бірге сақлық шушы исім астында иғлан етілген рәсім бәйгісіне нәтижелер ясалды. Онда районыбыз мәктәпләре оқушылары экологик вазғиятны үз күз алулары белән төсле буяулар ярдәмендә қағаз битендә яктырттылар. Һәр төрле конкурста оқушылар бик теләп һәм яратып катнашалар. Жер шарын бірге сақлық дип исемләнгән конкурска район мәгариф учреждениялары һәм җирлекләрдән 184 эш кабул ителде. Аны Бердәм Россия партиясының Яш Гвардия, Бөтен Россия иҗтимагый оешмасының Саба җирле бүлекчәсе үткәрде. Бүген җыелган 184-тән артык рәсем безнең бүген биредә җыелды. Монда безнең инде мәктәп укучылары, авыл яшьләре һәм инде Корсабашның коррекцион мәктәбе укучылары бик актив катнаштылар. Биредә менә күреп торасыз төрле стильдә ясалган рәсемнәр бар. Һәм инде бүген менә безнең жюриның төп максаты шушы яшь категориясына бүлеп, безнең шушы рәсемнәргә урын бирү, аларга бәя бирү тора. Безнең бүгенге бәйгенең яшь категориясе 3-кә бүленә. Ул безнең 7 яшьтән 11 яшькә хәтле, 11 яшьтән 17 яшькә хәтле һәм 17 яшьтән 35 яшькә хәтле аралыкта безнең яшьләр һәм балалар шушы конкурста, шушы бәйгедә эшләрен безгә тапшырып, инде без аларга бәя бирергә тиеш булабыз. Ясалган рәсемнәрне жюри зур игътибар белән карап чыкты. Барысына да һөнәри күзлектән бәя бирергә тырышты. На этом конкурсе дети проявили себя со всей своей способности, все свои возможности показали, свой талант и столько работ, что очень сложно прям будет нам оценивать, но мы постараемся. Менә нәтиҗәләр билгеле. Кояшлы балаларның якты эшләре номинациясендә Корсабаш-интернат мәктәбеннән Полина Кадырова, Рамиля Хамидуллина, Саба-интернат мәктәбеннән Эмиль Сафроновлар лауреат булдылар. Дипломантлар исемлегенә Корсабаш-интернат мәктәбеннән Василий Попов, Руслан Галеев һәм Салават Шамсиевларның исемнәре язылды. Иҗады якын килү номинациясендә Измә мәктәбеннән Әминә Газизова, Тимершык мәктәбеннән Зифа Фатихова, Саба балалар сәнгать мәктәбеннән Сәйдә Шур Филиппова һәм тагын 17 укучы җиңү яулады. Укучыларның рәсем конкурсында шулай актив катнашулары гаять күңелле күренеш. Алар рәсем сәнгате аша җир йөзендәге экологик хәлне ачып салалар, киләчәктә чисталыкны булдыруны беренче планга куялар.